Келесі елға Россия татар ауыллары сабантойы Мордовия башқаласы Саранск шәһәрендә узачак. Әлеге җирлектә бүген татарлар күпме? Милли үзенчәлекләр сакланамы? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Афиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Чыннан да без бүген Мордовия җирлеге белән бәйле кунакларны җыйдык, шулай ук тарихчылар белән дә сөйләшербез. Һәм әле безнең белән элемтәдә Ирек Бекинин да булачак. Ул бүген Саранск шәһәрендә. Аңа сүзне соңрак бирербез. Альберт әфәнде, менә Мордовиядә татарлар кайчан яши башлаган? Менә Мордовия Пенза өлкәләре ул бер регион иде, Түбән Новгород. Ул борынгы татар-төрки җирләре борынгыдан килә, чөнки борынгы менә бронза чорын алганда, тимер чорын алганда безнең ата-балаларның анда археолог культуралары электән булган. Ләкин алганда инде якынрак урта гасырны беренчедән Хазар хаганы һәм Буртас дәүләтендә хәзергә анда әйтәбез инде ул Мордовия, Пенза якларында яшәгән татар мишәрләренең инде ата-бабалары шуннан дип әйтергә була. Буртас дәүләте, без Казанда күп галимнәр игътибар итеп өйрәнмиләр ул якларны, белмиләр дә. Шуның өчен сорауны гына бирә башлый, төрле сорау. Нигә мәсәлән Казанны алганда, нигә ул яктан килеп кешеләр килгән? Аның да сәбәбе бар, аны уйларга кирәк. Менә урта гасырны алганда Буртас дип әйтәбез. Беренче яктан Буртас дәүләте, бик борынгы дәүләт, ул менә Болгар белән параллель булган. Аның тарихы бик кызык, алар якын милләт. Менә без тау якларын караганда, Пенза ягын караганда, хәзерге Чүпрәле районнарын бу ягында без Буртас дигән, Бурундук дигән авылларны бик күп беләбез. Бу булай гына түгел бит, исеменең борындан калган археологик менә безнең төрле культуралар бар. Шуларны караганда тарихи кемдер әйтә, бу славян культурасы, ана менә Мордва белән һәм татарның тамырлары якында бер яктан, анда ул тарихи. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк, менә Алтын Урда, менә ул Мордовиядә яшәгән һәм Пенза ягында яшәгән татарлар туп-турыдан Алтын Урда белән ябышканнар. Менә мәсәлән Наравчатны әйтәбез бит, Наравчаттан әле өйрәнеп бетмәгән, анда яшәүче Пенза өлкәсендә мәсәлән. Аны бик яратып бетмиләр өйрәнгән, чөнки бу чын татарның башкаласы булган. Үкек дип әйтәбез, Сарай дип әйтәбез, менә шул зур шәһәрләр, анда акча басылган һәм Үзбәк ханның бер анда резиденциясында булган. Димәк, сәяси моментларда булгандыр әле монда. Шуннан әйтергә кирәк, аннан соң инде Тамерлан басып алгач, 1390 елларда күп татарлар төньякка китеп урманнарга күчкәннәр. Менә шул Темников беклеге, княжлыгы килеп чыккан. Алар инде Мәскәү белән бераз дусрак булганнар, Кырым белән, чөнки аларның сәяси проблемалар күп булган. Бер яктан Казан инде монда башка союзниклар белән булган, зур Орда белән мәсәлән. Шуның өчен бергә каршылыклары булган, феодал кланнары бер-берсен сугышканнар. Моның сәбәбе бик төрлечә аңларга була. Бер яктан гаепләп булган Казанны, икенче яктан аларны татарлар һәр вакыт проблемалар булган бер-берсе белән. Әле ул мөнәсәбәтләр турында сөйләшербез. Ирек әфәндегә дә сүз бирик әле. Ирек әфәнде, чыннан да тарих, бигрәк тә менә Мордовия татарлары тарихы сезнеңчә тиешле дәрәҗәдә өйрәнелгән ул һәм бүген моңа нинди игътибар бирәләр икән җирлектә? Мордовия татарлары дип әйткәндә, аларны Пенза татарларыннан аерырга ярамый. Чөнки без бер бөтен төркем. Безнең чыгышыбыз да, безнең борынгы бабаларыбыз да бөтенесе бер. Хәтта Нижгар татарлары да шул ук безнең бер тамырдан, алар тик төньяккарак киткәннәр үз вакытында 15-16 гасырда. Булай әлбәттә безнең як татарларының тарихын өйрәнү зур дәрәҗәдә түгел дип әйтергә була. Мәсәлән, мин өйрәнәм 1982 елдан соң, әмма мөмкинлекләрем күп түгел. Шуннан диссертация якланылмады, зур китаплар да язылмады. Димәк, башкарыласы эш күп әле монда бу юнәлештә, ләкин без барыбер менә мондый тапшыруларда гадәттә төрле як татарларның образын тудырырга тырышабыз. Аерыла бит инде һәр төбәкнең үзенчәлекләре була, гореф-гадәтләре, йолалары дигән кебек. Менә ханым, менә сез нәкъ менә әлеге Мордовия татарлары дигәндә үзегезгә ниндирәк образ тудырасыз? Бармы аларны аерып тора торган үзенчәлекләр? Бар. Мин әйтер идем, безнең Мордовия татарларында милли рух бик көчле. Ник дисәң, менә безнең якларда әйтик. Мин шунда туып үскәнгә күрә безнең яклар дип әйтәм. Минем хәзер Татарстаным да үземнеке, Мордовия да үземнеке. Бездә татар белән татар очрашса, бик оят урысча сөйләшергә, аралашырга. Бик тә сине инде бу тәрбиясе булмаган, дөрес
үз-үзен тотышын күрсәтми дип, менә сине шулай хәтта юкка да чыгарырга мөмкинләр. Шуңа күрә бездә милли рух бик көчле. Һәм инде татарлар әлбәттә диди юнәлештә дә, мәдәнияттә дә, һәрбер өлкәдә алар илгәрегә тырышалар. Чөнки менә шул әйтәм бит, рух көчле булганга күрә үзебезнекен саклап калырга һәм инде кичкенә буынга җиткерергә бик ашыгалар. Татарстанда да бар ул юнәлеш, әмма ләкин читтәге татарлар алар тагын да көчлерәк бу мәсьәләдә. Демәк, бу мәсьәлә һәм бу юнәлешләр сездә ничектер киңрәк чагылыш тапкандыр инде. Альбина, менә гадәттә Казанга төрле сәбәпләр белән күчеп китәләр төрле яклардан безнең милләттәшләр. Менә сезне нинди җилләр алып килде дип әйтик инде Казанга һәм шулай иҗат өлкәсендә үзегездә мөмкинлекләр азрак идеме? Менә нинди сәбәпләр белән сез Казанга килергә булдыгыз? Мин үзем катнаш гаиләдән, минем әнием рус, украин милләтеннән, әтием татар. Без инде Ирек абый белән күптәннән таныш, без бер авылдан, Аксенова авылы, 18 яшымда мин мәдәният һәм сәнгать училищесын тәмамлагачтан, мин инде бик кызыктым, Казанга барасы килде. 17 яшымда без монда Умырзая ансамбле белән килдек, чыгыш ясадык. Шуннан соң инде әйтәм, мин Казанда калачакмын. 18 яшымда миңа направление бирделәр Конгресстан. Без Ирек абый белән бергә бардык. Кызганычка каршы, белмим, андый әйберләрне сөйләргә ярыймы юкмы. Без Ирек абый белән Венера Хатовна Ганеевага кирдек. Татарстанның халык артисты, Россиянең дә. Кирдек тә күбәләкне миңа чират җиткәч, анда инде бик күп кеше утыра. Миңа чират җиткәч, менә Ирек абый килә. Җырлагыз сез дә инде. Мин күбәләкне җырладым. Беләсез нәрсә ул миңа әйтте? Вы сейчас на каком языке спели? Менә Наиля ханым әйтеп китте. Мин әйтәсем килә, мине инде Мингалабый, Татарстанның халык артисты Мингалабый, Альбина болай сөйләшергә ярамый. Мин авылга кайткачтан Саранский татарлары белән русча гына сөйләшәм. Нәрсә өчен? Алар миннән көләләр. Эй, син Казанныкы булдыңмы әллә? Син хәзер башка, син безнең телне оныттыңмы әллә? Теге анда бит инде чәй, чәчәкле чәйнектән чәй эчәсеңме дип. Монда Мингалабый әйтә, Альбина, синең монда каласың килсә, син монда мөнәҗәтләр дөрес иттереп әйтергә тиеш. Мин үзем никахлар алып барам. Мәсәлән, мин әйбәт дөрес сөйләшмәгән булсам, мине бер кеше дә чакырмас иде. Юк, диалектлар бит инде ул сезгә генә карамый. Бу минем ипи, чөнки менә аны Мингалабый мине өйрәтте. Син дөрес сөйләшмисең, син дөрес җырламыйсың. Без инде мин чыктык та инде Ирек абый белән, Ирек абый әйтә, может, да ну его всю эту музыку и так далее. Әйтәм, нет. Әгәр дә килдем, без инде Ирек абый сезгә зур рәхмәт. Мине таныштырдыгыз Ремзил Абыйвалиев белән. Ремзил Абыйвалиев Мингалабыйга шалтыратты да, мин беренче керүдә Мингалабыйга гашыйк булдым. Ул да миңа шулай ук. Кердем, мин инде тәмамладым 5-легә, красный диплом. И укыган чакта мин бит инде общежитиедә яшәдем. Ул чакта Татарстанның халык артисты Лидия Ахметова әйдә икенче курста әйдә мәчесләр алып барасың. Ул инде мине өйрәтә башлады. Хәтта киемнәренә кадәр бирә. Мин бит инде студент, акча юк. Тел мәсьәләсе башка кешеләргә дә инде киртә булып торган микән? Әллә менә сез очраштыгызмы моның белән? Шулай ук әллә без аңлыйбыз бит инде монда барыбер диалектлар алар була. Хәтта Татарстанда да төрле регионнарда да алар күп аерылыша һәм әле менә бик еш очрашмыйбыз без моның белән. Төрле дәрәҗәләргә эшкән кешеләр дә инде алар барыбер теге әдәби саф татар телендә дип әйтик, бик сирәк очракта гына сөйләшәләр. Менә сез очрашмадыгызмы мондый проблема белән? Мин фольклорчы буларак әйтеп китә алам инде, без диалектларга күбрәк басым ясыйбыз, чөнки диалект бу инде телеңне саклап калу дигән сүз. Мин инде Чүпрәле районы буенча да диплом эше яздым, менә Мордовиядә Ләмбрә районына барып, менә шундый китап чыгардым. 2014-2015 елда барып, Ләмбрә районында яшәүче мишәрләрдән халык көйләрен язып алып. Һәм инде менә бу китап белән мин әле 2019 елда диссертациядә якладым бу тема буенча. Үзем мишәр кызы буларак, мин үзем Түбән Камадан, әти-әни Мәлки районыннан, мин инде консерваторияда укыган вакыттан бирле мишәр фольклоры белән бик кызыксынып киләм. Телгә килгәндә инде мин үземнең диалектымны бер качан да монда Казанга килеп яшермәдем. Менә тапшырулар булганда әлбәттә мин литературный татар телендә сөйләшәм. Ләкин үземнең дуслар белән, туганнар белән булганда мин только чисто мишәрчә сөйләшәм. И монда мин инде теге яшереп үземне ничектер нитмимен. Татар теленә күрсәтеп. Әйе, хәзер чыгып ала ул мине. Әле идите бар Бүлү кирәкме мишәрчә дигән?
Хараулның да диалекты бар. Диалекты бар Әйе, монда әлбәттә. миңа калса, яңа Ләмбрәләр кибер кирәк. чыкылдап сөйләшәләр, әмма Дрожжан якларында мин инде булдым, анда цыкылдап сөйлиләр. Аларның менә үз телләре урмайларда да цыкылдыйлар. Сословие бит инде. Диалектлар алар әйе, отличаться Сословие. итәләр. Ни өчен Альберт әфәнде, менә чыннан да моңа кадәр бит андый җитди проблема юк иде. Шул диалектлар белән дә әллә ул һөнәргә карап, һәм менә Альбинның мисалындагы кебек, мәсәлән, шундый каршылыклар туамы? Мин бер генә әйтерим, мин дә читтән туып үскәнмен, Мордовиядан булмасам да, ләкин бер аерылыш күрмим, аларда мен ләмберләр белән сөйләштек, менә буларның презентация булганда китапта һәм башка бер-беребезне аңлайбыз, бер-беребезгә матур. Просто ул үзенчәлек кенә. Әйе, ну, диалект сүзләр Бик бар, матур, кайбер сүзләрне үзенчәлек аңламаска да киемнәрендә күрергә була, менә орнамент. Мин әле генә сезнең китабыгызны Тара шәһәренә алып киттем, харалар кулланып, практиканы җырлый башладылар. Ул бик татарның зур милләт буларак империя. Без төрле үзенчәлекләр булырга тиеш тә, шуның өчен безнең байлык та. Шуны әйтеп китәргә кирәк. Менә Мордовиядан чыкканда күп галимнәрне һәм әдәбият шагыйрьләрне, ну, башлап җибәрик. Бу ярыкка барыйк. Хади Токташ, кайдан? Мордовиядан. Дальше киттек. Шариф Камал, Абдурахман Абсалямов һәм башкаларны санап ки. И монда әйтеп китәм, үзем таныш Мирза Махмутов, безнең министр. Ничә ел эшләде. Мирза абый, күрдекме без ул мишәрме типтәр бүлеп торырга кирәкми? Мирза абыйның нинди монда нигез күпме файда китергән Татарстанга, гарәп телен өйрәтү, күпме вузларны эшләп, ничә вузларны ачкан. Менә шундый кешеләр бит Мордовияда пенсиягын без әле татарлар Казанда да, Татарстан территориясы, Башкортстанда да, Уралда да әле бер-беребезне белеп бетмибез. Мин менә ел сайын төрле форумнар үткәрәч аңлыйм. Безнең күбрәк аралашсак безнең бердәмлек бара. Чөнки безнең вакытында нигә дәүләтләр җимерелгән Татарлар Алтын Урда. Без бер-беребезгә әле берләшеп бетмәгәнбез. Шул җитми безгә. Безнең тел бер, диалектлар формалар гына. Мин әйтмәсем мишәр теле дип, андый тел юк, ул диалекты татар. Әйе, һәм ул үзенчәлекләр сакланып та калырга тиештер. Менә дөрес әйтәләр бит әле анда баргач, мәсәлән, шуны сөйләшәләр. Шуның өчен менә караганда без хәзер горурланып геройларында менә Бөек Ватан сугышы, граждан сугышында 1812 елны караганда татарлар һәрвакыт батыр булганнар. Бу дәүләтне, рус дәүләтен кемнәр саклап калган? Татарлар. Дөресен әйткәндә без рәхмәт әйтергә тиеш. Безнең кайсы вакытта яратып бетмиләр. Менә Мордовияны алганда Мордвалар дөресен әйткәндә бик татарларга булайрак карыйлар. Яратып та бетмиләр. Ләкин татарлар югал. Менә Мордовияда алганда, еректе әйтеп китәр әле, монда 58 авыл менә. Ә менә Мордовиядәге татар авыллары турында рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну тапшыруы Мордовия татарлары турында сөйләшәбез һәм кызыклы гына саннар да бар. Халык саны исәпкә алу буенча 2002 елда, мәсәлән, Мордовия Республикасында 46261 татар теркәлгән. 2010 елда 43392. Башка, мәсәлән, регионнар белән чагыштырганда кимү әллә ни зур түгел. Ирек әфәнде, менә бүген чыннан да үзләрен татар дип тоючылар һәм үзләрен чыннан да инде татар дип яздырырга теләүчеләр күпме? Һәм сезнеңчә менә ниндирәк сәбәпләр бар татарларның нәрсә ничек аңлатырга мөмкин? Татарлар Мордовияда кимемәде дип уйлыйм. Мондай статистика белән уйныйлар, үзегез беләсез. Ничек сайлауларны бездә үткәрәләр, анда 107% бирәләр кемдер өчен. Бу статистикада да шундый нәрсәләр бар. Мәсәлән, мин якташлар оешмасын җитәкләгәндә 2002 елда миңа килгәннәр иде, берничә студент кыз килделәр. Пединститутның общежитиясында торалар иде. Алар әйттеләр, безне шулай вот заставляют записываться мордовками, иначе выгонят с общежития, лишат стипендий дип. Вот шундый хәлләрдә булган иде. Булай вот авыллар дигәннән, чынлап та бездә 58 татар авылы хәзер. Әлки 19 асырда 132 авыл булган шулык территорияда. Хәзерге Пенза өлкәсендә 47 татар авылы. Мишәр дип, сез кабатлыйсыз, үзгәләре кабатлыйлар. Безнең якларда без мишәр сүзен бала чактан бөтенләй белмибез. Үскәч кенә ничек Төркиядә Казан татарлары белән, башкортлар белән аралашканда гына беләбез без икән мишәрләр. Мәсәлән, мин үзем иртә белдем мишәрлекне. Чөнки 4нче класста укыганда январь айында безнең укытучыбыз Найляпа Тимкаева Казанга барды. Анда повышение квалификации дип 2 атна укып килде. Килде дә езе тешкән, тесмере юк. Безгә әйтә, "Уланнар, Казанга барсагыз, белегез, безне анда мишәр дип әйтәләр икән."
Biz sırrımız ne? Kimler alar mişerler? Çünkü biz bilmeyiz. Ulat da biz iken mişerler. Şundan bu mişer sözün kabatlavut bizning için, bizning yaklardan içiktir seyir tıyılar. Çırında biz Tatarlar, burun zamandan Tatarlar bulgan biz kiminde 14. asırda. Alsan Codex Cumanicus degan sözlükni 1900 yılgı sözlük. Anda Altın Urda halkının kumanlarının Avrupa'da kumanlar deyip etkenler, Ruslar polovitslar. Biz hazır Kıpçak deyip etemiz. Anda yazgan, şol kumanlar üzlerinin tillerin şolay ayettiler. Tatarçı deyip yazgan hem Tatar til deyip yazgan. Görəsiz mi? Ol vakit tukundur asırda bizning burungi babalar üzlerin Tatar deyip atagan. Tatar tili deyip söylegenler. Ham bu şundan da bir dürüst fikir eye. Mında diyalekt bilen milletini butarga yaramıdır. Mına ku buşrakta butav kite şol eye. Mişer sözü kayan çıkkansın. Siz bilesiz bit kaçan Başkırstan teritoriyasına kile başlaganlar Mişir ayağından Tatarlar, Mişirski Tatar deyip etkile ağlarını Urus çinoniklara etken, kıskartıp Mişiryak deyip etkenler, o andagı mesni Tatarlardan ayırır için, Mişiryak. Biz bunu turda Eyrek Efendi ayrım tapşırığı yasagan idik eye bu temaga. Kıskartıp etkenler Mişer. Siz ayttınız milletini ne bilen butamaska керек. Диалект bilen. Әле очень часто из религии путают. Мәсәлән, Волгоград, мен берничә тапкыр Волгоградта булдым. Андагы диалект безнекенә тоже менә саранский бик ошаган инде. И аларга менә дико, ничек инде татар может быть православным. Это не мәсәлән бездә Мордовияда анда инде татар ул мөселман. Менә шуны әйтәсем китте. Анда буталар бүтән җирдә бар. Ләкин без монда эшкә кирип киттек, проблема монда без әле һаман да шул образга әйләнеп кайтык әле. Нәҗә ханым, шунда да гореф гадәтләр сакланып каламы. Менә сез шунда күчкәннән соң үзегезнең туган ягыгыздан монда Казанга нәрсәләр алып килдегез шулай үзегез белән? Бүтән җан байлыгымны алып килдем. Чөнки дөрестән дә менә авыл җирендә үскәндә, анда Гореф гадәтләр бик көчле. Ник дисәң, балаларны дингә өйрәтмәделәр. Әмма ләкин менә алаларның эшләгәнен күзәтеп, менә безгә кисәтеп әйтмәсәләр дә, аларның менә яшәешләрен, аларның менә ничек бәйрәмнәр үткәрүен барысын да өйрәнеп, менә шунда үзләштердек бит инде бала чактан. Шуңа күрә әйтәм бит, менә университетка беренче курска укырга килгәч тә, иң беренче мине татар кыяфәте белән күргәч, артымнан барысы да, татарка дияләр иде. Миңа бик кыска вакыт кирәк булды, 2 атна гына. Аннан инде минем арттан узганда, татарка дия башладылар. Шуңа күрә һәр вакытта да кешенең менә кыяфәтендә үзенең милли рухы булырга тиеш, һәм сине бер качан да беркемдә бүтән, ничек әйтим, начар сүз белән әйтә алмый. Татар ул иң яхшы кеше кебек. Бүген балаларга менә шул рухи байлыкны җиткерү, гореф гадәтләрне эше алып барыламы? Без бит инде хәзер әйтәбез, бүген бөтенләй башка яшьләр, алар бөтенләй башкача фикер йөртә, аларга ничектер элеккеге кануннарны һәм элеккеге традицияләрне җиткерү авыр дип. Менә сезнең якта дип әйтик, туган ягызда, гомумән бүген бу эшчәнлек ничек алып барыла? Мин Саранск шәһәрендә булам һәм инде үзебездән шул Озерка, Белозерье авылында еш булам инде. Һәм беләсезме, анда икенче төрле тормыш юк. Менә европалашкан ниндидер гореф гадәт әйтик, ул бик шит, бик ерак. Һәм инде әтиәниләр шушы җирлектә яшәүче татар халкы бик тырыша балаларны үз рухыбызда үстерергә. Ул инде алар өчен зур дәрәҗә һәм инде аларның тормышларының максаты. Һәм иҗатка да күчик, менә сез үзегезнең иҗатыгызда туган як ниндидер мотивларын дип әйтик, туган як үзенчәлекләрен кулланасызмы? Мордовияны күнәкәсезме? Юк, но минем бер кызык-мызык җыр берсендә килеп чыкты. Общежитиедә танышканда, мин Рөстәм, мин Мөслимнән, мин татар, мин Гөлнур, мин Чистайдан, мин Мишәр дип, мин дә горурланып әйтәсем килде, мин татар дип, минем я татарка килеп чыкты. Менә инде анда как раз шул сүзләр бар, ни мордовка, ни чувашка, ни еврейка, мин аны сыңыннан бер куплеттан җырлап. Менә хәзер җырлап китсәгез яхшы булыр. Уттаянмый суда батмый, каршылык түзмей алда, назад сүзе юк татарда, бырылда, тагын алга, развернулся и алга.
тударак, сюдарак, андарак, мандарак. Это я вам уверяю, как татарка буларак. Жили все мы в общежитии, собирались в фойе, стали спорить, кто татарин, кто мишарин, кто еврей. И тут я крикнула при всех: я татарка, тударак, сюдарак. Это я вас уверяю, щен татарка буларак. Менә бит шаян җыр, икенче яктан нинди мәгънә салынган әлеге җырга. Бик күп караулар җыйды, берничә миллион караулар җыйды. Һәм комментарийларда төрле булган. Бакуга да шакырдылар менә шушы җыр белән, Казахстанга да, бик Волгоградларга да менә шул җыр аркылы. Чөнки беләсезме нәрсәдән? Павел Воля әйтә бит көлеп шаярып. У татар язык простой, множественное число добавил, русское прибавил. Деньгалар, счастьелар, тулы карманнар. Менә нәрсә әйтәсем килә, ул менә Мордовиядан килгән. Менә мин аны бит инде булай гына алмадым. Хотя минем әнием рус милләтеннән, ну барыбер бар менә шундый кешеләр, Найла ханым, наверное, может, белмим, Белозерида ничектер, но менә Саранский шәһәрләрендә анда әйбер бар. Мәсәлән, сөйләшә башлыйсың да татарча, русчага китеп китәсең. Менә анда әйбер бар. Менә шул Күп җирдә бардыр инде. Менә мәдәниятнең үсеше Мордовия татарлары арасында нәрсәгә бәйле дип уйлыйсыз? Аның җиренә, менә инде үзенчәлекләргәме? Менә сез ни өчен шулай әлеге юнәлешне сайладыгыз? Мин инде бу регионга юкка гына бармадым. Мин менә коллектив белән танышкан идем. Ләмбрәдә яшәүче Дуслык дигән фольклор коллективы. Алар инде һәр ел сайын Түгәрәк Куен татар фольклор фестиваленә киләләр иде. Һәм аларда уникаль җыр материаллары бар иде. Менә мондый җырлар бүтән регионнарда яшәүче татарларда юк иде. Һәм инде шулай кызыксынып китеп, монда экспедиция белән барырга булдым. Һәм чыннан да менә бу бик уникаль материал. Мин инде бик горурланам һәм бик шатмын. Менә үз вакытында мин бу материалны язып калдым. Без аны язып, менә ноталарга төшердек, диктофоннарга яздырып инде. Һәм бүгенге көнгә әйтергә кирәк, улы яшьтәге апаларыбыз китеп бара. Һәм алар белән ул безнең мирасларыбыз, элекке көйләребез, җырларыбыз шулай китеп бара. Яшь буыннар бу көйләрне белмиләр. Сез башкарып китә аласызмы шулай ук? Китә алам. Мин инде бу җырларны башкарам, диалектларын саклап, бөтен тел үзенчәлекләрен, җыр үзенчәлекләрен, чөнки инде мин фольклорчы буларак, бу минем төп максатым. Хәзер башкарасы килә минем Әбделмән Купич дигән җырны. Әбделмән Купич дип атаганнар, инде шундый купец булган, аның машина, шундый машинкасы булган, акча печатать иткән. Ул менә шуның турында бу җыр. Бер генә куплетын башкарып китәм. Әбделмән, Әбделмән, тагы бер Әбделмән. Әбделмәнгә бүрәнә ташыйлар. Тыңлагызчы дуслар, тыңлагызчы. Бай Әбделмән турында йырлыйлар. Афарин чыннан да бик яхшы, бик матур башкардыгыз. Менә монда без әйтәбез инде, гомумән алганда тарихын да аңладык, кешеләрнең үзенчәлекләрен дә аңладык дип әйтик. Киләчәге ничек икән, Ирек әфәнде? Менә сез Мордовия татарларының киләчәген ничек күрәсез? Чөнки без анда беләбез, оешмалар да эшләп киләсез. Үзегез дә бик зур эшчәнлек алып барасыз. Бүген интернетта да булсын, матбугат чараларында булсынмы? Менә чыннан да яшьләрдә өмет бармы һәм киләчәктә Мордовиядә татарлар үсештә була дип әйтергә мөмкинме? Әлбәттә, biz нинди генә авыр шартларда безнең бабаларыбыз тере калганнар, ничектер бу җирләрдә яшәгәннәр. 2000 елга якын инде 1600 кимендә монда яшиләр һәм китмәгәннәр каяда, шул җирләргә тотынып торганнар. Без тагы да торырбыз. Хәзерге заманнар җиңелрәк. Рәсәй күпме торыр, без дә торырбыз иншалла. Амин шулай булсын, чыннан да һәм нәтиҗә ясап әйтсәк, менә шулай үзем игътибар иттем, күбрәк үз милләтенә тотынып торалар һәм башкалар, мәсәлән, төрле якларга, Мәскәүгә булсынмы, башка шәһәрләргә китәргә уйласалар, Мордовия татарларын ничектер барыбер төпләнеп калар кебек. Нәтиҗә ясап әйтсәк, менә бу милли үзенчәлекләрен саклап калды Альберт әфәнде. Мордовия татарларының нәрсә әйтәсем килә, ул безнең Мордовия татарлары һәм Пенза ягында татарлар беренчедән Казанга һәм Мәскәүгә йогынты итеп торалар. Бу булай гына түгел, беренчедән монда бик көчле дин, халык динне тотып саклана. Икенчедән монда әлеге мурзаларның җире, монда күпме мурзалар чыккан, Еникеевлар монда, Акбулатовлар,
һәм башкаларны әйтеп киткәндә, менә кайсы ирек әйтәләр ди, күбесе китмәгән, кайсылары күчеп китсәләр дә, ләкин Себердә Хамитов, мәсәлән, алар төзегәннәр татар бистәләре, сәүдә иткәннәр, хезмәт иткәннәр. Башкортстанда да шул хәл. Шуның өчен әйтергә кирәк, безнең Мордовия һәм Пенза яктагы татарлар, ул татар халкының бер зур таянычы дип әйтергә була. Казан татарлары белән әйтәсем килми ул сүзне мишәр дип. Мишәр татарлары ул бер вакытта югалып калмаска тиеш. Бу татарның иң ике зур аягы. Дөрестән дә шулай, Мордовия татарлары чыннан да милләтебез үсеше өчен бик зур эш башкара һәм киләчәктә алардан башка регионнар да үрнәк алсын иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.